Хикәйә. Җимерелгән бәхет. Төнге шәһәр урамы буйлап арлы-бирле озак йөрде Ләйсәнә. Аякларында арганлыктан җиңелчә авырту тоя башлаганчы барды да барды. Читтән карап торган кеше Ләйсәнәне я адашкан, я шашкан дип уйлар иде. Аяк астында юлны күрмичә, кая таба барганын да аңламыйча алга атлады. Бер куркыныч төш күрә кебек тоелды аңа. Менә уянып китәр, әбиеннән өйрәнгән доганы укыр да тынычланып, җиңел сулап куяр. Юк шул, бу чынбарлык. Ләйсәнәнең йөрәге теләмәсә дә, акылы моны кабул иткән иде инде. Кинәт бара торган җиреннән туктап калды Ләйсәнә. Тулай торак ишеге төбендә басып тора икән бит инде. Әйе, кереп ятарга. Аз булса да йоклап алырга кирәк. Бәлки, алай ук куркыныч та түгелдер әле. Бәлки, барысы да әйбәт тамамланыр. Ләйсәнә шулай уйлап, үз-үзен тынычландырмакчы була иде. Бүлмәгә килеп кергәч, ул үзе генә булуына шатланып куйды. Шимбә көн, бүлмәдәшләре бар да өйләренә таралышкан. Кирәксез сораулар белән борчучылар булмавы яхшырак иде аның өчен. Урын җәеп торырга көче дә, теләге дә юк иде Ләйсәнәнең. Ул өс киемнәрендә салмыйча караватка ауды. Бер кавым ул ниндидер төпсез упкынга чумган кебек, берни сизми, ишетми, аңсыз кебек ятты. Әллә шулай хәрәкәтсез булып авыр йокыга талды, әллә берничә сәгать элек кенә булып узган хәлләрне яңадан кичерә иде. Иртәсе шундый матур башланды Ләйсәнәнең. Кичә ул соңгы имтиханын 5-кә бирде. Иртән уянгач та ул үзенең бу уку йортын тамамлауына, тиздән югары белемле белгеч булып үз районына эшкә кайтачагына ышанырга да белмичә ятты. Иң шатландырган нәрсә, дулкынландырган нәрсә. Аласы диплом да, саубуллашу кичәсе дә түгел, Рамил белән очрашу иде. Алар бүген кич Ләйсәнәнең авылына кайталар. Икәү бергә, беренче тапкыр. Ләйсәнә Рамилне әти-әнисе белән таныштырырга алып кайта. Аннан соң алар өйләнешәчәкләр. Бик ярата Ләйсәнә Рамилне, өзелеп ярата. Аннан башка тормышын күз алдына да китерә алмый. Рамиле дә үлеп тора үзе өчен. Бигрәкләр дә бар килгәннәр диләр алар турында курсташлары. Ләйсәнә белән Рамилнең бер гаилә булачакларына хәтта укытучыларының да иманы камил иде. Җылы кич, Рамил алып килгән куе кызыл роза чәчәкләре Ләйсәнәнең күңелен хушландырып, кәефен тагын да күтәреп җибәрделәр. Тулай торак төбендә аларны Рамилнең өр-яңа зәңгәр су машинасы ялтырап көтеп тора иде. Институтны уңышлы тәмамлавы белән котлап, әтисе алып бирде аны Рамилгә. Алар көлешә-көлешә кузгалып киттеләр. Менә аларны таныштырган, кавыштырган кала да күздән югалды. Алда йылан кебек сыргаланып-быргаланып асфальт юл җәелеп ята. Алда өмет, алда бәхет, алда зур планнар, бергә үтәсе яңа тормыш юлы. Рамил машинасы чамасыз нык куды. Трасса буш дип әйтерлек тыныч иде. Ләйсәнәнең ай-ваена да карамыйча, әкренрәк барырга үгетләвенә колак салмыйча, Рамил җилдерде генә. Курыкма, чибәркәй, техника ышанычлы кулларда, диде ул көлә-көлә. Рәхәт иде Рамилгә, янында сөйгән кызы, кулында яңа машина. Менә әти-әниләрнең ризалыгын алып туй ясап атарлар. Дөньясының исе китәрлек яшәрләр алар. Нәкъ шулай булыр. Башкача булуы мөмкин дә түгел. Кинәт
Нәрсә булды соң әле бу? Ниндидер олы әйбер бәрелүдән машина шалулап китте. Пыялап атылган Ләйсәнәнең чырайлап кычкырган тавышы колакта яңгырап калды. Юлдан түбән әйләнмәс өчен Рамил тормозга басып өлгерде. Бер мәлгә аңсыз калган Рамилне шыгылдап сызгырган тәгәрмәч тавышы гына айнытып җибәрде. Юл кырында йөз түбән яткан кара киемле ир кешенең башыннан туктаусыз кан ага иде. Урман полосасыннан олы юлга күтәрелеп килүче аллы-артлы кайын пинлеге аскан агайны ничек шәйләмичә калды соң әле Рамил? Кишләтеп кенә мунчага май пинлеге җыярга барган күрәсең, бичара. Әнә авыллары да күренеп кенә тора. Хыялланып, үз бәхетеннән үзе исереп кайта иде шул Рамил. Абайламый калган, я Хода, үлгән булса? Башланачак милиция сорау алулар, суд, соңыннан аны утыртып куячаклар. Менә шушы сөенеченнән 7нче кат күктә очып йөргән чагындамы? Бәхетеннән аяклары җиргә тимәгәндәме? Нишләргә соң, нишләргә? Барда юкка чыгачак бит. Институтны кызыл дипломга тамамлавы да инде әзерләп куелган дәрәҗәле эштә иптәшләр арасында булган абруй да. Ләйсәнә дә. Секунд эчендә Рамилнең башыннан шундый уйлар йөгереп узды. Нәрсә карап торырга? Качарга, тизрәк ычкынырга кирәк моннан. Ләйсәнә машинага, тиз! Дип кычкырып җибәрде ул. Әле берни аңлап җитмәгән, миңгрәүләнгән кебек юлда хәрәкәтсез ятучы абзыйга төкелгән кызга, анысы исә командага буйсынган эт кебек кабинага кереп чумды. Трассаның буш булуы Рамилгә файдага иде билгеле. Аларны беркем дә күреп калырга өлгермәде ахрысы. Машина кире борылып шәһәр ягына очты. Әллә нинди әйләнеш юллардан, караңгы тыкырыклардан боргалап, Рамил машинасын шәһәр читендә яңа йортлар салынып ята торган районда урнашкан автосервиска алып килде. Аның абыйсы шушында эшли. 2-3 сүз белән генә Рамил хәлне төшендерде. Тегесе ярый дигәнне аңлатып булса кирәк башын какты. Шул арада машинаны элеккеге хәленә кайтарып башладылар. Ләйсәнәнең күңеле яңа гына булган хәлгә ышанырга теләми иде. Качтылар бит. Качтылар алар. Юл читендә кан эчендә яткан кешене ташлап, бәлки ул һаман шунда ятадыр. Алар кебек үк туң йөрәкле бәндәләр барысы да выжылдап узып китә торганнардыр яныннан. Ләйсәнә сикереп торды, аның күзләре машинаның алгы ягына буялган кан тапларын сөртеп торучы Рамил күзләре белән очрашты. Курыкма, җаным. Бар да алда гүл булыр. Безне беркем күрмәде, без берни белмибез. Шулай бит? Я, тынычлан. Машинаны без аны абый белән момент эш итәбез. Иртәгә өр-яңа булачак, не переживай. Рамил кулын кызның җилкәсенә куйды. Ләйсәнә, ишетәсеңме мине? Беркемгә дә бер сүз әйтмә, аңладыңмы? Телеңне аркылы тешләсәң, бар да будет окей. Яме? Ничек аның Рамиле, аның сөйгәне, аның ире булырга тиешле кеше шулай сөйли аласың шул кадәр салкын канлылык белән? Ләйсәнәгә карап елмаеп куярга да көче җитте хәтта. Шифаханә кырыннан узганда телефон автоматка күзе төшеп туктап калды Ләйсәнә. Нишләп баштан ук уйламады соң ул? Нишләп кадерле минутларны юкка сарыф итте? Ашыгыч ярдәм җибәрергә кирәк абзыйга. Чакырулар кабул итүче туташ бик төпченеп сорый башлагач, Ләйсәнәнең трубканы кыскан бармаклары агарып чыкты хәтта. Тизрәк барыгыз, бәлки исәндер әле, дип кенә әйтә алды ул. Шушы хәлләр кино кадрлары кебек Ләйсәнәнең күз алдыннан узды.
үзе яткан караватның ыңгырашкан тавыш чыгарып шытырдавына гына күзен ачты. Күпме ятты икән Ләйсәнә шулай бүлмә түшәменә карап. Инде таң атты, яңа көн башлана. Хәзер ул торыр, юыныр, үзен-үзе тәртипкә китерер дә шифаханәгә таба юнәлер. Бары бер генә сүз ишетәсе килә аның: исән. Шушы сүз аны яңадан кеше итәчәк, яңадан яшәү көче бирәчәк. Ләкин абзыйның узган төндә ашыгыч ярдәм машинасында ук җан биреп, якты дөньядан китеп барганын белми иде әле Ләйсәнә.